Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә бәхет, сәгадәт китерсен. Һәр эшебезне дә Аллаһ Тәгаләнең исеме белән башласак, тормышыбызга бәрәкәт килер, иншаллаһ Тәгалә. Бер-беребезгә иминлек теләсәк, ягъни сәлам, иминлек дигән сүз ул. Үзебез дә имин булырбыз. Иң беренче шайтан вәсвәсәсеннән, икенчесе, әлбәттә, тормышыбызда төрле-төрле килеп чыккан мәшәкать проблемалардан. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә һәр вакытта да тынычлык, иминлек бирә, иншаллаһ Тәгалә. Намазның ахырында да без Аллаһумма әнтәс сәлам ва минкәс сәлам дибез. Я Раббым, син иминлекне булдыручысың. Син иминлекне безгә җиткерүчесең дип Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Һәм бу динне дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне берләштереп, бер юлда булсыннар өчен, җәмәгать белән булсыннар өчен, һәм шушы җәмәгать белән гыйбадәт кылган вакытта күңелләре тынычлансын өчен дип җиткергән. Дин ул гомумән нәрсә дигәндә, ул Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен үтәп, бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхет-сәгадәткә ирешү. Нинди хөкемнәр соң ул дигәндә, әнә кайберләрен үтәргә боерган, кайберләрен үтәүдән тыйган. Һәм шуның бәрабәрендә, боерганнарында гыйбадәт дигән төшенчә бар. Гыйбадәт Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә үзеңнең кол икәнлегеңне күрсәтеп ниндидер бер гамәл үтәү. Намаз, ягъни тән гыйбадәте, зикер, тел гыйбадәте, шулай ук инде зәкят, мал гыйбадәте. Менә шушылар белән без Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең буйсынганыбызны күрсәтәбез. Чөнки ул бу дөньяны булдырды. Ул безнең тәнебезгә сәламәтлек бирде. Ул безнең күңелебезне киңәйтеп, безгә ислам нурын күңелебезгә иңдерде. Әлбәттә, гыйбадәт Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең каршында бик олы нәрсә, бигрәк тә гыйбадәтләрнең иң олысы ул да булса намаз. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләм, әлбәттә, безгә шушы намазны өйрәтеп калдырып, бердәм булып, тынычлык белән, бөтен төгәл җиренә җиткереп Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итүне өйрәтте. Мәчетләрне Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт урыны дип Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәни Кәримдә билгели. Ләкин бүгенге көндә кайбер мәчетләр бәхәс мәйданына һәм инде гыйбадәт кылган вакытта гыйбадәткә ниндидер шик кертә торган бер мәйданга әверелеп китте. Менә шуның мәсьәләсендә килгән бер хат. Аксубай районы Яңа Үзи авылы 1465 нче мәхәллә имамы Абзалетдин Камаловтан диелә. Мөрәҗәгать дип тә куелган әле ул. Хөрмәтле Илдус әфәнде, сезнең телевизордан вәгазь, җомга вәгазен сөйләвегезне мин һәрвакыт шатланып көтеп алам. Шул ук вакытта мине генә түгел, мәхәллә картларын борчыган бер мәсьәлә килеп чыкты, шуңа ачыклык кертәсе иде, ди. Без элек тә, хәзер дә Әбү Хәнифә мәзхәбе буенча намаз укыйбыз. Әмма арабызда өч яшь кеше моңа хәзергесе көндә аерым күренеш кертереп маташалар, шуны китереп чыгардылар, янәсе, сөннәт намазлары өйгә кайтып уку саваплы һәм хәерлерәк диеп, фарызны тәмамлау белән бернинди тәсбихны да, вирдларын да, догаларын да кылмыйча мәчеттән чыгып китәләр. Мин имам буларак бу гамәлгә карата җәмәгать миңа ошамый дип, бердәм булыйк дип берничә мәртәбә кисәтсәм дә, файдасы булмады. Инде ничек эшләргә, әйтергә теләгән шушы сүзем әллә мин аңлатып җиткерә алмыйммы, тиешле фәтвасын бирә алмыйммы икән, шул турыда сезнең фикерегезне беләсе килә, ди. Сәлам белән Афзалетдин хәзрәт. Әлбәттә, бу күренеш күп мәчетләрдә пәйда булды соңгы елларда. Ни өчен дигәндә, билгеле, безнең галимнәребез инде бу дөньядан китеп беткән, Иң беренче инде инкыйлабтан, революциядән соң ук, әлбәттә, күп кенә галимнәребез юкка чыккан. Шушы дини институтларыбыз юкка чыгарылды. Без инде качып-посып өйләрдә укып, күңелләрендә мәдрәсәләрне бетергән картларыбыз, карчыкларыбыз саклап калган рәвештә, безгә өйрәткән рәвештә шушылай качып-посып кына алып бардык. Һәм яңа бер сулыш кергәч, чит илдән үзенә күрә бер гыйлем дип әйтик, мәгълүмат кайта башлагач, төрле-төрле фикерләр керә башлады. Халыклар хаҗга йөри. Хаҗда, әлбәттә, 6 миллионлап кеше җыела, анда төрлечә, төрле рәвештә укыйлар, чөнки фикхи мәсьәләләр ул төрле-төрле, мәзһәб мәсьәләләре төрле-төрле. Шуңа күрә һәрбер сәхабәм дә йолдызлар кебек, кайсысының артыннан барсагыз да адашмассыз, ди. Ләкин җәмәгатьтән аерылмагыз, ди. Безнең биредәге халык бер җәмәгать булып, татар мөселманнары Әбү Хәнифә мәзһәбенә җабышканнар. Без Аллаһы Тәгаләгә иман китергәндә, Аллаһы Тәгаләне Раббым дип таныйм. Мин ихтикадта Аллаһы Тәгаләгә инанган, иман китергән мөэминдермен. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең өммәтеннән һәм сөннәт буенча Әбү Хәнифә мәзһәбендәге күрсәтелгән юлдан барам дип иман китерәбез. Шушыңа күрә без, әлбәттә, бабаларыбыздан, сәхабәләрдән вакыт, сәхабәләр вакытыннан ук килгән шушы юл белән барабыз. Әгәр дә без фарызны гына укыйбыз икән, сөннәтләрне калдырып, әлбәттә, бу дөрес булмый. Чөнки мәчеттә фарызны укып, бүгенге кышкы көндә, көн кыска вакытында кайтып өлгереп тә булмый, беренчедән. Икенчедән, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушылай укыган, диләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең 9 комнатасы була мәчет кырыенда. Мәчет белән бер өлештә, ул үзе мәчет булып саналган рәвештә. Ул бер вакытта да мәчеттән чыгып китеп сөннәт намазларын укымады. Андый хәлне беркем дә исбатлап китереп бирә алмый. Аның үзенең шушы комнатларына кереп укыганы ул мәчет эчендә санала. Беренчедән. Икенчедән, бу сөннәт муәккәдә. Иртә намазының ике рәкәгать сөннәте, өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте һәм ахыргы ике рәкәгать сөннәте, шулай ук ахшам намазының һәм ястү намазларының икешәр рәкәгать сөннәтләре сөннәт муәккәдә, ягъни һәрдаим халык алдында күрсәтеп укыды. Коръәннең аяте бар. Кем дә кем Аллаһ Тәгаләне таныйм, ләкин пәйгамбәрне танымыйм дип бүлеп шушы ике арадан барырга теләде исә, мотлакан кяфер булды, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен үтәмәгән кеше шәфәгатькә ия була алмас. Кыямәт көнендә синең яныңа килеп бит әле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм сине кулыңнан тотып Аллаһ Тәгалә каршына килеп басып, Я Раббым, гөнаһсы күп, ләкин мин шәфәгать кылам, гөнаһларын гафу ит, инде тәмугка кертмә шушыны дип Аллаһ Тәгаләдән сорар өчен без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең барлык сөннәтләрен төгәл үтәргә тиеш булабыз. Шуңа күрә бу мәсьәләдә сак булырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрдаим бер калдырмыйча үтәгән сөннәт намазлары бар. Бер даим калдырмыйча үтәгән вирдлары бар. Әнә Сахих Бухарида булсын, Мөслимдә булсын күрсәтелә. Ул борылып утырадыр иде, Ибн Габбастан килә. Намазлар тәмамланганын, бөтен намазларның тәмамланганын шуннан беләдер идек. Кычкырып Субханаллаһи вәлхәмдүлилләһи вә ла илаһә иллаллаһу валлаһу әкбәр, ла хәүлә вә ла куввәтә илля биллаһил галиил газыйм дип әйтеп, шуннан соң тәсбихка тотынадыр идек, ди. Сөннәт була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен читкә калдырсак, без кем өммәтеннән булабыз? Гайсәнекеннәнме? Мусаныкыннанмы? Нух өммәтеннән булабызмы? Без бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре, коллары, Мухаммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтеннән һәм аның сөннәтен ихластан күңелебездә саклап баручылар. Шуңа күрә Бу җегетләргә, мондый җегетләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Аллаһы Тәгалә белән пәйгамбәрне аерып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер сөннәтен үтәгән булып, ул бәлки сөннәт гайре муәккәдә булган нәрсәләрне ваҗиб дәрәҗәсенә күтәреп, сөннә муәккәдә булганнарын төшереп калдырып йөрибез икән, Аллаһы Тәгалә дә ачуланыр, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә кыямәт мәйданында Шәфәгать кылмас безгә, Алла сакласын. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.